Исен мы с эфирда яланлар шығарылышы студияда Лилия Гайсина олға тоба қойбір темалар турында. Татарстанда 9 ешілші соқлағы 3 тезірге планаштыралар шуларының бірсі Туқай районы фермері болдырмақшы. 100 балаға есептенген 2 қотлы бина мүшіне бош ауында үр яңа мәктеп түзілер. Изгі ғамәлілер қылыр шоқ жидем тезден Рамазан ойы башлана. Татарстанда соңғы тәулікте коронавирус инфекциясы юқтыруының 458 яңа ұшырағы ұшықланған. Татарстан Республикасы Сәлеметлік Сақлау Министрлығының мәдбуғат қызметі хабар еткенше, 72 кіші қосақынаға ұзатылған. 18 яшқа қадарғы балалар 99 кіші деп ескерттілер ведомствода. Инкуп ауыршылар Қозанда 152 кіші, Хамьер Шолыда 44 кіші. Шулайтып 18 мартқа Татарстан бойынша 133257 кіші тірілген, 1172-сі узған тәулікте. Ешішелерге қытлық зұр, қамбейелер проблемасын зоманша ешілше соқлағышлар ердемінде хал етерге мүмкіні. Татарстанда 20 мүн тонны ешілше сыйдырышлы 9 бина түзірге планаштыралар. Оларының бірсен фермер Менталит Мингдіханов болдырмақшы. Бүгін Ұлтуқай районында бірден бір ешілше өстіру шешмекер. Оның планары білен біздің ижат түркімен танышып қойтты. Ишир Юу Минталип Мингнахан хужалығындағы ішлерінің бір үліші гіні. Заманча конвейерді ішлер бір тәртипке солынған. Пішірақ кешерлер контейнердан қобыл етілі, юла, шумартула, шундоқ ішшілер йоқшыларын ашарларынан ойырып баралар. Нәтижеде шиста кешерлер қопшықларға тұтырыла. Соңынан кибетлерге хам социал учрежденияларға ұзатыла. Аларыны біз затабыз, школы питаниебіз дейбіз енді мәктептеріні, балаларыны, детсаттарыны обеспечить. И шәһәргә, значит, распред центр дейбіз енді. Шәһәрдәге менә бу распред центрларга тоже, значит, куябыз не продукцияны. Ул распред центрлардан бара инде халыкка магазин аша. Ешілшелеріні сыйфатлы итеп ұзығырақ соқлау үшін заманша ешілше соқлағыш керек де фермер бүгінгі күнде оның ешілшелеріні белгілі бір температура һәм дымлылықта соқлаушы бір склады бар. Ол 700 тонны продукцияға есепленген. Кишерден тыш Минталип Мингдіханов әлі шүгіндір һәм бәрәңгі дә өстірә. Быйыл жетіштіру көлемлерін арттырырға планлаштыра ол. Шуңа күрә заманша ешілше соқлағыш айрыша тәләп ителә. 2,5 тоннаға мына, значит, план кырып тұрабыз. Тезірге киләчәктә вот анда енді кредитларды алырға тұры келе, анда, значит, хүкімет ердеміне де шанырға тұры келе, мүмкін болғанша. Вот шуны тізіп, Шалды шәһәрін, анасын біліз, яқын районларыны, вот именно социальный инфраструктурны обеспечить үшін де Алла тілесе зұр үші алып барашақпыз. Татарстанда ешілше соқлағышлар кереклігі турында ауыл хужалығы коллегиясы отырышында республика президенті да білдірді. Оның сөзлерінше заманша складлар ешілшеге дефицитіні һәм бәйе арту проблемасын хәлетуде ярдәм итешек. Проектны тұрмышқа ашыру үшін дәулет ярдәме керек. Шуңа күрә республика башлығы Россияның ауыл хужалығы министрлығына мүрәжәғәт итешегі турында білдірді. Лилия Хабибжанова, Линар Султанов, яңалықлар. Шилнебош ауылында башлангычы сыйныф оқушылары үшін яңа мәктәп төзілә башлады. Ул Мәғариф милли проекты қысаларында сафқа бастырылан. Объект 63 миллион сумға түшәшек. Яңа білім йорты 1 сентябрьға инде әзір болырға тиеші. Темыны хәбәршебез Лилия Хабибжанова дәвам итә. Шилнебеш ауылы халқы яңа мәктәп турында инде күптәннән хыяллана. Ауыл жерлегендә 70-нче елларда төзелгән бер мәктәп эшләп килә, әмма ул зур түгел. Бүлмәләре кысан, актлар залы да юк. Халық яңа мәктәп сорап Туқай районы хакимиятенә елда мөрәҗәгать итә. Ниһаять, быел аларның теләкләре тормышка ашачак. Для нас это очень долгожданное строительство. Я в данный момент работаю 5 лет. Для меня уже с первых лет работы здесь сразу заметила нехватка классов, потому что у нас количество детей очень большое. Наша школа рассчитана на 96 учеников, а в данный момент у нас 171 ребенок учится. Это в два раза больше. И им даже негде было бегать, в кабинеты маленькие. И хотелось бы простора побольше. Вот, надеюсь, в этой школе будут просторно большие кабинеты, где дети не только смогут посещать, да, но еще и играть. Здесь хотят построить также и большой спортзал. Надеюсь, что они будут прыгать до потолка и играть, радоваться своей новой школе. Түзіліш тулы күшіне бара. Ішшілер объекта иртеннен кешке қадар хәтті бір елсіз ішлілер. Инді мәктепнің негіз шықыры әзір, субай қоғы ішлері бара. Хәзіргі уақытта объекта 14 ішші. Әмі мәктеп бинасын тұрғыза башлау білен ішшілер саны 3 топ 40-ға орташақ.
Яңа мәктәп 100 балаға исәпләнгән. Бина 2 қатлы булачақ. Иркен уку бүлмәләре, ашхана, заманча актлар һәм спорт заллары да булыр дип көтелә. Строительство нашей школы – очень большая необходимость в связи с тем, что село растет, развивается, идет строительство домов в нашем сельском поселении. Школа у нас строится в рамках национального проекта образования, и мы с нетерпением ждем сдачи в эксплуатацию этой начальной школы на 100 мест. Яңа мәктәптә башлангыч сыйныф укучылары гына укыячак. 1 сентябрьгә мәктәп әзер булырга тиеш. 1 сыйныфка шилне башта яшәүче 20 бала укырга керәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Рамазан ойы башлануына 15 көн калып бара. 1 апрельдә кояш байыганнан соң шәһәребезнең бөтен мәчетләрендә 1 тәравих намазлары укылачак. Ә инде 2 апрельдән дин кардәшләребез ураза тота башлаячак. Рамазан ойы ашау ишүдән якынлык кылудан гына тыела түгел, начар гадәтләрдән арыну сабырлык айыдан. Татарстан диния нәзрәте белдерүләренчә, бу айда күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Ураза бәйрәме 2 майга туры килә. Фитр садакасы буел 150 сумны, ә фидия күләме 300 сумны тәшкил итә. Тәмле, сәләмәт һәм файдалы шолда Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмә ярминкәсе эше дәвам итә. Төрле зауыкка безгә кирәкле микроэлементларга бай, өстәмәләрсез һәм консервантларсыз яңа тотылган диңгез деликатесларының 35-тән артык төре тәкъдим ителә. Киштәләрдә яңа әзерләнгән балык продукциясе Камчатка балыкларының авыз итеп караган шоллылар бу сыйлар артыннан янәдән килә. Сәбәбе исә тәме һәм сыйфаты. Белуга, нерка, кижуч, палтус, чавыча, ак балык. Яр буйларында ук әзерләнгән балык туры сезнең өстәлгә китерелә. Инде 1-2 ел киләм монда, бик тәмле балык. Бик тәмле красная теге белорыбицаны алдым. Чавыча. И икру әзрәк алдым инде шул вот. Үзебез өчен ана малы соленый чавычыны алдык. И аннан соң менә вот итте как. Сарский дигән балыкны алдык и все. Беренче тапкыр түгер гел алабыз. Мы там что жили в тех краях, где икра была банками брали 3-литровыми. Так что любим красную икру. И вот берем. Чавычының һәр кисәге искиткеч тәмлегенә түгел, ул күп кенә файдалы витаминнарга да бай. Кызыл уылдык айрым истибарга ием, файдалы булуы белән бер рәттән ул бик тәмле дә. Юка гына аны Камчатканың кыйммәтле байлыгы дип атамыйлар шул. У нас очень вкусная икра, крупнозернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышке. Очень полезная детишкам, беременным. Всем рекомендуем. Үзегезне һәм яхынарыгызны матур, тәмле һәм сыйфатлы диңгез продуктлары белән 19 мартка хәдәр шатландырыга ашыгыз. Грин сәүдә үзәге 1 кат керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезге җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 14 по 19 марта. ТЦ «Грин», первый этаж.